16 июньдә, ягъни кичә, ислам динендәге иң күркәм, олуг бәйрәмнәребезнең берсе Корбан гаете булып узды. Һәр мөселман кешесе бу бәйрәмне көтеп ала. Корбан бәйрәме 3 көн дәвам итә. Республикабыз мәчетләрендә дә бу мөһим көнне зурлап билгеләп үттеләр. Тулырак алдагы язмада. Ел сайын Татарстанда гаит намазының төп урыны Казан булса, быел ул Әлмәт шәһәренең яңартылган үзәк мәчетендә узды. Аллаһу акбар, ла илаһа. Анда Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашты. Аның котлавын Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары Кол-Шариф мәчете имам-хатибы Илфар хәзрәт Хәсәнов җиткерде. Бу мөкаддәс көннәрдә дөньяның барлык мөселманнары күңелләрен һәм уйларын Мәккә тарафына юнәлтеп, шиксез рәхмәте өчен бөек Аллаһны олылап гыйбадәт кыла. Корбан чалу 3 көн, 16, 17 һәм 18 июнь көннәрендә дәвам итә. Корбан ул карабә, ул якынлашу дигән аңлата. Ул Аллаһ субханаһу ва тааля беренче чиратта Аллаһ субханаһу ва тааля якынлашу дигән аңлата. Мәҗлесләр оештыралар, чөнки беләбез бу елны гаилә елы булганлыктан да бик күп гаиләләр шалтыратты. Коръәндә бит Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Әстәгъизу биллаһи, әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, фасалли ли раббика ванхарди." Раббың ризалыгы өчен намаз укы һәм фәкыйрьләрне, мискиннәрне шатландыру өчен корбан чал ди. Алхамдулилlah, сүзне такойдым, Намаз беткәч, иртәнге сәгать 10-нан кичкә кадәр шәһәр буйлап бәйрәм узды. Яңгыр ява башлады. Бер кеше таралмады, зонтиклар да ачмый. Аллаһның рәхмәте бит бу яңгыр диеп, кеше кабул итеп алды аны. Фақат итә белән килеп гаит намазы гына укып түгел, көне буе бәйрәм итәләр. Балалар өчен кызыклы мәйданчыклар, сәүдә рәтләре, ярминкәләр, остаханәләр оештырылган иде. Гаит ул гаилә бәйрәме. Корбан бәйрәменә килдек. Без ул бәйрәмне бик яратабыз. Шуңкадәр матур итеп үткәрелә, бу бәйрәмгә күбрәк әһәмият бирелә башлады. Гаилә елы уңаеннан күпчелек остаханәләр гаилә белән бергә башкарыла торган иде. Алия Галиуллина, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары.